Миякәләр якташтар рухын мәңгеләштерде. Карыш авылында Бөек Ватан һугышы яугирләренә арналган мемориаль комплекс асылды. Проектты тормышка ашыруда ошо авылда туып үскән якташтар катнашкан. Һәйкәлдең Карыш авылына нигез һалынуга 210 ел тулган тарихи мәлдә асылуы ла әһәмиятле. Теманы хәбәрсебез Азат Галиуллин дәвам итә. Һугышта яу яландарында ятып калган атай-олатайларыбызды, тыл ветерандарын хәтергә алып, тын калайык. Метроном тавышы Карыш авылына шаңда булып яңгырап, һәркемнең күңеленә үтеп инде. Бөек еңү көнен бүләк иткән атай-олатайларын, әсәй-өләсәйләрен искә алырга якташтар. Бөтә республиканың йылды тиһәң дә, һис тә хата булмас. 17 елдан башланды шушы безнең йыелышу. Biz bir-birimizni белә башланык, онытканнарыбызды искә төшереп торабыз, хәрби связьдә торабыз, Аллага шөкер. Тагын бер сәбәп табып, тагын очрашырга ятһам. 1950 елларда бұл авылдан 14 яугир егет воинский исәптә торганнар, воинский учетта. Алар безнең олатайлар бына шушы илде хаклап дан казанга мылганнар. Туган авылында якташтар рухын мәңгеләштерү идеяһын тап Әйүп Ганиев күтәреп сыккан. Тәүдә ул фронтовик атаһы Нур Ганиевтың истәлеген мәңгеләштерү хыялыман яна. Ошо максатта иле күл мең ырыу башкортларының тарихын, унан һуң шәҗәрәһен өйрәнә. Былтыр мемориаль комплексы булдыру тәкъдиме менән авылдашларына мөрәҗәгать итә. Изге башлангысты Башкортостандың һәм илдән төрле төбәкләрендә яшәүче якташтары бердәй күтәреп ала. Ярдәмгә урындагы кабнанан безнең авыл программаһы буенча 100 мең сум акча күчерелә. Безнең һугыш ветераннарыбыз шушы хәттә олы бәйрәмгә лаеклылар. Алар аркаһында без шушы хәтле матур дөньяда рәхәтләнеп, гырурлык белән яшәйбез. Туган яктан киткән 50 ел күрмәгән агай туганнарда күрергә язды. Һәр беребезнең бала-сагалар бар. Алар да кайтсыннар менә шу. Мурс киләсәктә Карыш авылы терелер дип уйлыйм. Мемориал тактаташка ил азатлыгы өчен көрәшкән 4 тиһтәләп яугирның исеме мәңгеләштерелгән. Исемлектә беренче дөнья һугышында катнашкан Габдулла Әхмәтшин, Латиф һәм Ямил Ганиевтар да бар. Араларында Ямил Ганиев 2 тапкыр Георгий тәрәһе хәрби наградаһына лаек булган. Мемориал комплексы яшьтәргә ил тарихын yetkерү, буындар бәйләнешен дәвам итү өчен булдырылган да инде. Әле Карышта нейбары 3 гаилә турып калган. Әмма авылдашлар икесе ватанын онытмай, ел һайын осрашып тора. Быел яй улар авылдан 210 еллыгын бергә байрам итәргә һүз биреште. Күршеләргә сәлам бирәм диһәм, кемдер итәр, кемдер юк икән. Азат Галиуллин, Айрат Киреев, Яңалыктар, Миякә районы.